Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Шолыда күпләп кар яву дәвам итә. Коммуналчылар кар өемен җыештырырга җитешәме? Барысы да шәһәрдәшләрнең иминлеге өчен юлның хәрәкәт зур булган тагын бер участогында светофор барлыкка килде. Аннан ничек файдаланырга? Татар телен бәләкәйдән үк белү. Шоллыда мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен татар телен белү буенча олимпиада узды. Нәниләр биремнәрне үти алдымы? Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы юктыруның 1241 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәтеннән хәбәр итүләренчә, 2 кеше чирне читтә юктырып кайткан, калганнары башка авырулар белән аралашу нәтиҗәсендә эләктергән. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 187 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 8 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 57250 очрагы билгеле. Аларның 41024-се терелгән, 565-се узган тәүлектә. Шолыда күпләп кар яву дәвам итә. Коммуналчыларга бу өстәмә мәшәкатьләр тудыра. Кар фронты хезмәткәрләренә боз сөңгеләрен вату, җыелган кар өемнәрен чистарту өчен йорт түбәләренә 5 тапкыр менәргә туры килә. Безнең төшерү төркеме шулай ук түбәне чистартуда катнашты. 5 катлы 7-10 йортына да түбәгә җыелган карлардан арынырга чират җитте. Альпинистлар подъезд кыеклыкларын, йорт түбәләрен чистарта. Кыш карлы эшләр күп, берәүләр биеклектә эшләгәндә, икенчеләре аста түбәне чисткартканда, кешеләр зыян күрмәсен өчен күзәтеп торалар. Очистка крыш производится во всех домах по утвержденному графику, а также при необходимости привлекается дополнительные силы альпинистов. Электротехниклар һәм Ремжилстрой идарә компаниялары кармагында 228 йорт көчле кар явып үткәннән соң, коммуналь хезмәтләр подъездлар сонын карап, 2-дән 5-кә кадәр йорт түбәләрендә карны чистартырга өлгерәләр. Үз белдеге белән соңгы 5-нче катларда төзелгән балкон түбәләренә килгәндә исә, аларның хуҗалары үзләре чистартырга тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Барысы да шәһәрдәшләрнең иминлеге өчен юлның хәрәкәт зур булган тагын бер участогында светофор барлыкка килде. Аны машина төзелеше урамында урнаштырганнар. Аннан ничек файдаланырга? Лилия Гатина ачыклады. Машина төзелеше урамы шәһәрдә иң җанлы урамнарның берсе. Бирдә еш кына юл транспорт һәлакәтләре була, шул исәптән җәяүлеләр катнашында да. Шәһәрдәшләрнең куркынычсызлыгы өчен бу участокта Чаллы халкы үзләре яшел утны кабыза ала торган светофор урнаштыру турында карар кабул ителде. Не все останавливаются, к сожалению. Вот. Бывает, на красный едут. Ну как вам процесс вообще удобно? Но стало удобнее, конечно. Нажал, подождал, пошел. Лучше стало. Светофор шунда ук сүндерелми, төймәгә басканнан соң яшел ут кабынсын өчен җәяүлеләргә 10-15 секунд көтәргә кирәк һәм шул чакта гына ул кабыначак. Димәк, машина йөртүчеләрнең тизлекне киметергә һәм зебра алдыннан туктарга вакыты бар. Не знал. Спасибо, подсказали. А часто ходите здесь? Бывает. Мондай светофорлар бик нәтиҗәле, шуңа күрә аларны авария еш була торган участокларда кулланалар. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, Ярчалда чакыру җайланмалары булган, тагын шундый 3 светофор урнаштырылган. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Татар телен бәләкәйдән үк белү. Шолыда мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен татар телен белү буенча олимпиада узды. Уздыру форматы шулай ук гадәти булмаганча онлайн формада иде. Нәниләр биремнәрне үти алдымы? Тулырак безнең сюжетта. Туқыран көчле томшыгы белән агачны тукылдата. Бу 4 сабыйга 82-нче көнбагыш балалар бакчасы өчен чыгыш ясау хокукы бирелде. Аларны мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендәге барлык балалар арасыннан сайлап алганнар. Я знаю хорошо татарский язык, но лучше меня знает Хафиз. На детском саду мы угадывали загадки, стихотворения, читали. Татар теле буенча олимпиадага барлыгы 60 балалар бакчасы гариза биргән, һәр төркемдә 4 бала. Әмма беренче этаптан соң ук күбесе төшеп калды. Из этих 60 детских садов вышли 10 садов в финал. И сейчас уже вот сегодня проводится финальный этап. Среди этих 10 детских садов мы определим 1, 2, 3 места, и другим уже будут обозначены номинации.
Финал этабы 3 биремнәрдән торды. График диктант, картина буенча әкиятне белергә һәм әсәр авторын әйтергә, тикшерү нәтиҗәләре буенча беренче урынны 81-нче, 82-нче, 83-нче санлы 3 балалар бакчасы бүлеште. Икенче урында 130-нчы бакчам призерлар өчлеген 104-нче һәм 127-нче балалар бакчасы йомгаклый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Быйыл Россиядә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үтәчәкләр. Юбилей датасы уңаеннан Чаллыда дистәләгән чара планлаштырылган. Аларда Чаллы кызы Чулпан Шарифуллина да актив катнашырга планлаштыра. Ул уникаль шамаилләр эшли, аның һәр эше үзенчәлекле образларга бай. Рәссам белән безнең төшерү төркеме очрашты. И вот каждая сота, смотрите, и разных оттенков, да, то, что мед-то у нас тоже ведь разный. Бу картинаны сәгатьләр буе карарга була. Аның тирән мәгънәсенә озак уйланганнан соң гына төшенергә мөмкин. Әсәр нигезендә Коръәннең бал кортлары аяты, һәр йөзлектә Худайның исеме, ә таҗларда гарәп телендә язылган аят. Һәр деталь вак төягенә кадәр уйланылган һәм бу тирән мәгънәле бердән-бер эш түгел. Мәсәлән, рәссам Кол-Шариф шамаилен 1 елга якын эшләгән. В этом здании мечети, да, зашифрована надпись. Например, вот эти вот минареты, это тоже буквы. Вот здесь вот ля, иляха, илля, лах. Вот на куполе Аллах слово написано. Чулпан Шарифуллина үзенең беренче картинасын 2000 елда ясаган. 5 елдан соң ул үз мавзуына җитди карарга була. Шәһәрдә Чулпан Шарифуллина әлегә гадәти булмаган техникада эшләүче бердән-бер рассам. Ул кагазда түгел, пыялада ясый. Работа ведется на самом стекле. То есть не работа подкладывается готовая под стекло, а на стекле работается, тушью вначале наносится тонким пером, тушью наносится рисунок, потом закрашивается акриловыми, темперными красками я работаю. Барлык буяулар гаммасыны җентекләп уйланыла. Шамаилләрдән җылылык беркелә, һәрберсендә кабатланмас стилистика. Шунысында әйтергә кирәк, рәссам татар мәдәнияте орнаментларын кулланырга ярата. Рәссамның өендә эшләренең аз өлеше генә. Хәзер ул Казандагы шәхсән күргәзмәсенә әзерләнә. Аның эшләре февраль ахырында Кол-Шариф мәчете музеенда тәкъдим ителәчәк. Лилия Гатина, Лилия Хабибянова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан вот вспомнил. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән саулашам. Исән, имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Приглашаем на Камский промышленный форум 2022 и специализированные выставки в рамках него с 15 по 18 февраля в ВЦ «Экспо Кама». С 7 по 12 февраля. Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Бин», 1 этаж.